Мошенниклык очраклары белән халык еш очраша башлады. Иң беренче очрак моннан 15 еллап электр калган булган. Октябрь айында мошенниклар бик күп райондашларыбызга шалтыратып, исәп-хисап счетында булган акчаларны куркынычсыз счетка күчерергә тәкъдим иткән. Бер катлы олы яшьтәгеләр белән бергә яшьләр дә алдана. Чөнки мошенниклар көчле психологлар. Бу көннән безнең отдел полицияга 47 штук мошенничество беркетелде. Райондашларыбызга 3 миллионнан артык зыян килде. Райондашларга әйтәсем килә иде, шит номерларны алмаска, кешегә ышанмаска. Хәзер бүгенге көндә в основном киләләр, обращаться итәләр отдел полицияга өлкән яшьтәге кешеләр. Тиз генә боерга теләүчеләр йоклап ятмый. Мошенниклар үзләрен күп очракта банк хезмәткәрләре дип таныштыра. Алдарларның максаты кешене җибәрмәскә. Мошенниклар шалтыраткачтан госуслугиларының ниләрен, данныйларын бирәләр, номерларын бирәләр. Мошенниклар шалтырата или сим-картаның срогы чыккан дип, или яңа электр счетчигы куябыз, электрический яңаны куябыз дип, шуның буенча СМС хәбәр килә дә, и госуслугиның нәйен әйтәләр, парольларын әйткәчтән мошенниклар паспорт данныйларын алып, микрозаймнар оформлый итәләр. Онытмагыз, сезнең исемнән берәү дә кредит рәсмиләштерә алмый. Сезгә алынган кредиттан баш тартырга кирәк дип шалтыратсалар да ышанмагыз. Мошенниклардан алданып, кредитлар алып, әҗәткә батып яшәргә ашыкмагыз. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.